Иске Аю авылында туып, бүгінгі күндә Иске Кыргыз авылында игелекле гомер кичерүче. Безнең өчен бик кадерле, хөрмәтле булган сеңлебез, апабыз. Рәсиме Шәйдулла кызы Вагапова 14 июнь көнне 50 яшьлек алтын юбилейын билгели. Без аны ихлас йөрәктән, ямьле җәйләр алып килгән мотор гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Тәненә сәламәтлек, җанына тынычлык, бәрәкәтле, мул тормыш телибез. Кадерлебез колхозчылар гаиләсендә көтеп алынган икенче бала булып дөньяга килде. 18 яшендә тутырмый, туган мәктәбендә укытучы хезмәтен башлый. 25 ел гомерен башта башлангыч сыйныфлар һәм аннары рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләп, хаклы юлга чыкты. Лаеклы юлда бусалда кул кушырып утырмый, ерак Себер якларында пешекче булып эшли. Сеңлебез авылда хөрмәтле кеше. Эшләгән чорында ата-аналар балалар арасында зур ихтирам белән казанды. Бердән-бер улы өчен үрнәкле, ихтибарлы, хәстәрлекле, әни, аныгы өчен иң ягымлы, иң назлы карты. Туганнары өчен туган җанлы, ярдәмчел туган ул. Бүгенге көндә бердән-бер улы Руслан үз гаиләсе белән Стрижевой шәһәрендә гомер кичерә. Киленебез Лилия белән Ринат исемле бик матур кыз тәрбиялиләр. Сөйкебез, сине тагын бер тапкыр алтын юбилең белән котлыйбыз. Аяз күл йөзе, кырычтай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, чиксез шатлыклар теләп калабыз. Сабыр кылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерлесин. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Безне шулай аралаштырып, очраштырып торучы изге юллар бер качан да өзелмәсен. Ходай насыйп итеп, сиңа алдагы көннәрендә дә сәламәтлек белән гомер итәргә, улыңның, оныкларыңның шатлыкларына сыйнып яшәргә язсын иде. Тормыш юлың һәрчак балкып торсын, ягымлы, шат булсын күңелең, озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек, ярты бәхет диләр, шушы бәхет читләп үтмәсен. Иң изге теләкләр Карабаш авыл яшәүче апам Рәшидә, Җизни Раил һәм балалар. Хөрмәтле Рәсиме Шәйдулла кызы Вагапова, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Киләсе һәр көнегез бүгенгедәй ямьле, өметле, бәхетле булсын. Бүгенгедәй кадерле кешеләрегез белән туган һәр ясты көндә сөйнеп, тормыш матурлыгын күреп, тоеп, гомерегезнең һәр мизгеленең кадерен белеп, исән-имин яшәргә язсын. Эшләрен төяп килгән авылдан туганым, минем өчен кыйммәт ул син янымда булганың. Эй туган, кайбер туган, син минем шундый юган, очмаклар торган җирең, өең нурларга тулган. Эй туган, кайбер туган, син минем шундый юган, очмаклар торган җирең, өең нурларга тулган. Бер-бер безгә охшаган тавышлар күзләребез, ярты төнгә хәтле бетми сөйләшер сүзләребез. Эй туган, кайбер туган, син минем шундый юган, очмаклар торган җирең, өең нурларга тулган. Эй туган, кайбер туган, син минем шундый юган, очмаклар торган җирең, өең нурларга тулган.
Якылкы бире-биребизне язмышлар үзелмәсен. Туганнар яшик бергәләп кайгы хәсрәт килмәсен. Эй туган кайбер туган син минем шундый янган. Ышмаклар торган җирең иң нурларга тулган. Эй туган кайбер туган син минем шундый янган. Ышмаклар торган җирең иң нурларга тулган. Эй туган кайбер туган син минем шундый янган. Ышмаклар торган җирең иң нурларга тулган. Эй туган кайбер туган син минем шундый янган. Ышмаклар торган җирең иң нурларга тулган. Ышмаклар торган җирең иң нурларга тулган. Эй